Элекке җомгада без бала хакы турында әйтә башлаган идек. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям мәшһүр бер хадисендә Абдулла ибн Амр ибн Араска әйткән сүзләре: "Синең балаңда да хакың бар" дип. Ягъни һәр балабызның хакы бар. Һәм бу хакны безгә үтәү буйрылган. Моны калдырган кешенең һичшиксез гөнаһы булачак. Һәм иң беренче әйтеп киткәнчә, балага әти һәм әнине яхшы, салих әти әнине сайлау. Ягъни егет булса кызны, кыз булса егетне, киләчәк балаларга без әтине, әнине сайларга тиешбез. Салих, Аллаһ Тәгаләгә ышанган, итаат кылган, инде балага яхшы тәрбия бирә торган әти әнине сайларга тиеш. Икенчесе, инде һәр бала 2 ел дәверенә күкрәк сөте белән ашатырга тиеш. Монда мәхрүм калдыру тыелган. Өченчесе, баланың хакы гадел муамәлә. Үзебезнең яктан инде без балаларны аермыйча, бер тигез итеп бүләк булсын ул игътибар. Хәтта әйтеп киткәнчә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалары хәтта теге убу саннарын да тигез итеп үптеләр балаларны. Һәм һичшиксез инде без тигез карамыбыз икән балаларыбызга, кыямәт көне моның өчен җавап бирәчәкбез. Дүртенчесе, әйтеп киткәнчә, бала бәләгатькә иреште икән, кыз булса кияүгә биреп, егет булса инде яхшы кыз табып өйләндерү. Бу шулай ук бала хакы. Инде без аны әти буларак күз астыбызда торырга тиешбез, безнең өстебезгә йөкләнелгән вазифа. Шулай галимнәрнең әйтүе буенча, бала хакы ул да булса әтисе өстендә игътибар итү. Безнең бала кем белән аралаша, безнең баланың дуслары кем икәнлегенә без игътибар итәргә тиешбез. Инде ул теге игътибарсыз нинди бар икәнлеген калдыру түгел. Бәлки баланың дуслары салих, әйбәт булырга тиеш. Һәм мин әти буларак моның өчен җаваплы. Мин әти буларак ул әйбергә игътибар астына тотырга тиеш. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кардәш, дус турында күп зикр итте. Мәшһүр хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, бөтенебез дә ул хадисны белә. Яхшы дус ул ислемай сатучы кеше шикелле. Яки син шул тәмне исне сизәсең аның киренә, яки ул сиңа шул ислемайны бүләк итәчәк. Начар дус тимерче шикелле. Яки сине ул киемеңне яндыра, яки сосы ис сизеп сиңа теге ул яктан булса да теге авырлык сизәчәксең диде. Ягъни һичшиксез безнең балаларыбызның дуслары безнең балага йогынты ясый. Тәэсире бар. Инде без үзебез әллә нәрсә дингә чакырып, өйрәтеп, нәсихәтләр бирсәк тә, кардәшләре начар булса, ул бала азачак, ул бала бозылачак. Шуның өчен инде без теге ул әйбергә игътибар итәргә тиешбез. Ката да әйтте, Аллаһ Тәгалә ант итәм, мин күрдем диде. Ягъни кеше үзенә ошаган кеше белән генә муамәлә кыла диде. Ягъни безнең дустыбызның безгә тәэсире һичшиксез бар. Шуның өчен ди, салих кешеләр белән, Аллаһтан курккан кешеләр белән аралашыгыз ди, дуслашыгыз ди. Бәлки сез дә шундый булачаксыз ди. Ягъни бу безгә дә дәрес, нәсихәт. Шул ук вакытта безнең балаларыбыз да аңа караганда яхшырак кешеләр белән аралашсын дип, инде без аңа игътибар итәргә тиешбез. Инде минем малайның кардәшләре шулай мәскәүгә йөри икән, кем әлеме хәзрәт сөйләп торды, кирдем, 2 егет сөйләшеп торалар ди. Син күпме сүрә өйрәндең дип. Ягъни бер-берсенә карана теге кем күбрәк өйрәнә дип, инде яхшылыктан итәләр. Кем күбрәк дип теге бер төрле соревнование шикелле. Ләкин шул вакытта мәктәптә берсе сүгенә, ул сүгенү өйрәнә. Яки мин уже тартып карадым, син тарттыңмы дип, инде ул начарлыкка итә башлый. Теге кызыгу уяна. Шулай бит инде. Шуның өчен инде без игътибар итәргә тиешбез безнең малайыбызның, кызыбызның кардәшләре динле булсалар, мәскәүгә бергә йөрсәләр, инде һичшиксез бала яхшылыктан итәчәк, тәрбияләнәчәк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям үз хадисендә әйтә, Абу Хурайрадан риваят кылган хадистә, кеше кардәшенең динендә булачак диде. Ягъни минем кардәшнең диндә, мин дә шул диндә булачакмын диде. Шуның өчен үзенең дуслыгының диненә кара диде. Инде безнең кардәшебез мусульман булса, инде без дә мусульман булабыз.
Кардәшебез мусульман булмаса, ул барыбер тәэсир итәчәк. Без диннән ерагаяшакбыз. Моның турында Ибн Абдул-Бар әйтте. Бу хадиснең мәгънәсе нәрсә? Кеше ияләнә. Яхшылыкка да ияләнә, начарлыкка да ияләнә. Инде безнең кардәшебез сүгенеп сөйләшеп утырса, без ул сүгенүгә ияләнәбез. Үзебез дә сүгенә башлыйбыз. Кеше эчеп утыра, ике тартып утыра, без шуның янында булып, без шуңа ияләнәбез. Без дә аның артыннан ияргә мөмкинбез. Шул ук вакытта, шул галим әйтә, дингә дә ияләнеп була диде. Ягъни мусульманнар арасында бер мусульман булмаган кеше дә йөрсә, ул дингә тартылачак. Ул шуны ди, бөтен ураза тоткан вакытта ул да шуңа ияләнә башлый. Шуның өчен игътибар итегез дип, кардәшегез нинди, кардәше безгә караганда яхшырак булырга тиеш. Хәтта теге диннән ерак булган кешеләр дә әйттеләр бит. 4 миллионер белән дуслашып йөрсә, син 5-нче булачаксың диде. 4 галим янында син 5-нче булсаң, син дә галим булачаксың дип. Инде 4-се дә алкаш булса, син 5-нче булачаксың дип. Җәмәгать һичшиксез тәэсир итә. Инде бу безнең динебез, дин пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва салламның турында әйтә. Шуның өчен хәтта шундый бер балаларның шундый бер вакыт җидә әтисәнисенең сүзен игътибар итмәй, тыңламый. Аның өчен кардәшләренең фикере, кардәшләренең сүзләре әһәмиятлерәк була. Шул вакытта кардәше мусульман булса, шул вакытта Аллаһтан курка торган кардәше булса, инде ул бала азмый. Инде кардәше начар булса, динсез булса, инде бала азуын куркынышы бар. Инде шуның өчен без шуңа һичшиксез игътибар итәргә тиешбез. Безнең малайыбыз кем белән аралаша, кая йөри, кем белән йөри, без әти буларак моның өчен җаваплы. Бу аның хакы һәм безнең вазифабыз. Моңар инде һичшиксез безнең яктан салкын караш булырга тиеш түгел. Шулай хакларыннан берсе балабызны укытучы кем икәнлегенә без игътибар итәргә тиешбез. Инде һичшиксез һәм моның турында үзе бер зур берни өлеш bir вагаз сөйләп була. Безнең үстебезгә йөкләнгән балабызга дини гыйлем бирү. Ул безнең үстебезгә вазифа булып тора. Суфиян ас-Саури әйтә иде, ваҗиб булып тора ир кешегә үзенең баласын хәтта теләмәсә көчләп дингә өйрәтү. Чөнки ул аның өчен җаваплы диде. Инде без үзебезнең балабыз өчен җаваплы. Теге теләми икән өйрәнергә, без теге көч аша аны өйрәтергә тиешбез. Чөнки biz мәс'улиятыбыз бар, җаваплыгыбыз бар ул бала өчен. Ул гына түгел, ягъни без кеше баласы өчен дә җаваплы. Шундый бер риваят килә. Амр ибн ал-Ас, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабасы, бер юлы Кабатулла янында таваф кылган вакытта, Кабатулла янында бер төркем кешеләр җыелышып, дини дәресләр, ниндидер бер мәсьәлә шишеп, ягъни гыйлем өйрәнеп утыралар, дин гыйлемен. Шул вакытта бу сахаба таваф кылып битергәннән соң килеп яннарына килеп утыра да әйтә. Мин күрәм, игътибар иттем диде. Сез менә шул төркемгә, шул дәрескә яшьләрегезне китермисез ди. Ягъни бирмисез аларга мөмкинчелек менә шул динне өйрәнергә дип. Минем фикерем буенча ди. Менә шул хадисләрне аңлавымы, дини гыйлеме, менә шул арагызда бер урын балалары өчен булырга тиеш ди. Балаларыгызны чакырыгыз, балалар да менә шул дәрескә килеп, тыңнасын, өйрәнсен ди. Теге синең балаңа түгел, гомумән. Күрәбез икән, безнең ниндидер бер бала монда, кемнеңдер баласы качып йөри дәрестән, без әйтергә тиешбез, дәрестән качып йөрмә дип, насихат кылырга тиешбез. Чөнки ул җәмәгать өчен шулай ук вазифа булып тора. Яңадан теге бер мисал әйтеп китерәм, Урта Азиядә. Анда теге шит бала юк. Безнең бит шулай бит, бу минем бала түгел, мен өчен җавап бирмим дип. Шит күршенең баласы да берәр начарлык кыла икән, олы кеше әйтәчәк, болай йөрмә дип. Моны эшләми, әтиңә әйтәм, яки үзе әрли яшәп. Бездә нидер минем бала түгел дип, без итмибез, борчылмыйбыз. Ләкин бу дөрес түгел, без борчылырга тиешбез бу калган балалар өчен. Һәм шул Амр ибн ал-Ас дәвам итә. Чынлыкта ди, бүген алар балалар, бу кавымның балалары, киләчәктә алар икенче кавымның олы кешеләре булачак. Бүген сез өйрәтәсез, киләчәктә алар галим булачак. Шуның өчен китерегез, өйрәтегез ди. Ләкин шул ук вакытта без игътибар итәргә тиешбез, безнең укытучыларыбыз, балаларның укытучылары кем? Чөнки укытучы һичшиксез ул русча әйткәндә авторитет бала өчен. Шулай бит, укытучының сүзе барыбер аңар колак сала.
Дингә өйрәтсә яхшылыкка, начарлыкка өндәсә, начарлыкка өндәй ала. Ницца адашкан кеше булса, үзе артыннан адаштырачак. Һәм галимнәр әйтәләр, игътибар итегез, сез су эчкән вакытта карайсыз, бу су каян килеп чыккан, чиста микән бу, юкмы икән, эшерә ярый микән, юк микән дип, нитәбез, тикшереп карыйбыз, монда ниндидер бер пычрак бар микән, ул бит тәэсир итә безнең сәламәтлеккә. Ләкин шул ук вакытта, хәтта дин өйрәнгән вакытта сез игътибар итмәс, каян бу әйберне, гыйлемне аласыз дип. Ләкин дин гыйлеме ул тагын да әһәмиятлерәк ашауга караганда. Ибн Асакир шундый берни риваят кыла. Абдус-Самад ибн Абдул-Ала исемле бер кеше диде. Ул адашкан бер кеше иде. Ягъни имамлар яшәгән вакытта Муътазилия дигән бер фирка таралган вакытта, ягъни Коръан яратылган дип фикер нитеп, һәм дә шул фикер патшаларга кирде. Ягъни патшалар шул фикерне сайлап имамларга төрмәләргә утырып җәза нитәләр иде. Ягъни авырлык килә иде. Ләкин сәбәбе нәрсәдән дигәч, менә шул кеше Абдус-Самад ул Аль-Валид ибн Язидның тәрбиячесе иде. Шул тәрбияче вакытта менә шул адашкан фикерләрне өйрәтте диде. Ягъни шуның өчен без игътибар итәргә тиешбез. Мәктәптә булсын ул, яки аңлатырга тиешбез. Бу кеше динсез. Чөнки аның өчен ниләре икенче теге рушәткә ценности. Ул аракы эше турында да сөйләргә мөмкин, тарту эшендә. Ләкин без аңлатырга тиешбез. Бу динсез кеше, аларның үзенең ниләре дип, баларга аңлатырга тиеш. Бу мәсьәләдә аны тыңларга кирәк түгел дип. Һәм бу шулай безгә әтибез буларак бу мөһим әйбергә без игътибар итәргә тиешбез. Һәм шулай мөһим булган нәрсә бала хакы, ул да булса физик ягъдан баланы тәрбияләү. Ягъни ул әйбергә ике адашу фикер бар ди бүгенге көндә. Кемдер баландан чемпион ясыйм дип нитәләр, теге хараммы, хәләлме игътибар итмичә балага теге нитәбез, йөрттерәбез, хәтта теге шәригать буенча бу бәлки рөхсәт ителмәгән әйбер булса да бары йөрсен, өйрәнсен дип. Икенче яктан кеше күбрәк дин өйрәтеп тәрбияләп, физик яктан берни нитми, өйрәтми. Һәм ул кеше теге кешегә ярдәм итүгә түгел, үзен дә саклый алмый, кеше җитми. Ләкин шул ук вакытта динебездә көч дигән нәрсәгә игътибар бик зур. Хәтта Аллаһ Субханаһу ва Тааля үзе турында да әйтә. Чынлыкта Аллаһ сезне ризыкландыручы һәм көч иясе. Зария сүрәсенең 58-нче аятында. Шул ук вакытта Нух алейхиссаламның сүзләре китерелә. Худ сүрәсендә: "Эй минем кавымым, Аллаһ Субханаһу ва Таалядан гафу үтенегез һәм тәүбә кылыгыз. Һәм ул сезгә, ягъни Аллаһ Субханаһу ва Тааля сезгә күктән яңгырлар яудырыр һәм сезнең көчегезне арттырачак" диде. Ягъни көчле кеше, инде ул дәрәҗәле һәм моның турында әйтә. Без тәүбә кылсак, истигъфар кылсак, Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә көч бирәчәк дип. Инде шуның өчен без тырышырга тиешбез, безнең балаларыбыз да көчле булырга тиеш. Шулай ук Бакара сүрәсенең 247-нче аятында Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә, аларның пәйгамбәре әйтте. Аллаһ Субханаһу ва Тааля патша итеп Талутны сайлады диде. Һәм алар, Бану Исраил әйттеләр, ничек инде ул безнең патша була ала, чөнки ул аның патша булырга хакы юк, аның малы юк дип. Һәм без беләбез, Бану Исраил кавымында дәрәҗәле кеше кем иде? Бай кеше иде. Никадәр син байлыгың күбрәк, шул кадәр син дәрәҗәле. Һәм булар әйтә, бу кешенең малы ул фақир. Ничек инде ул патша булырга мөмкин дигәч, пәйгамбәр әйтә, Аллаһ Субханаһу ва Тааля аны сезгә караганда сайлады. Нәрсәгә? Чөнки аңар гыйлем бирде һәм тәндә көч бирде. Ул гыйлем иясе һәм көчле диде. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тааля кемгә тели, шуңа мөлкәтен бирә диде. Шуның өчен Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям хадистан беләбез. Абу Хурайрадан риваят кылынган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, көчле мөмин заиф мөмингә караганда әйбәтрәк диде. Һәм бу хадисне шарх кылган вакытта мухаддислар берничә фикергә килделәр. Кайберләр әйтә, бу көч дигән сүз, ягъни аның иман көче, ягъни тақвалыгы турында Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям зикр итте. Икенче фикер буенча алар әйттеләр, ул көчле нәрсәдән Аллаһта кушкан әйберләрне үтәргә һәм Аллаһта сынау биргәндә сабыр итүнең көчен дип зикр итте диде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям.
Өченче галимнәр әйттеләр, мондагы көч дигән сүз, ягъни Аллаһ Тәгаләдән тыш бүтән бер кемдә дә мохтаҗ булмау зикр ителде диде. Һәм дүртенче галимнәр әйттеләр, монда гомумән бөтен көч дип керә. Иман көче дә, гыйлем көче дә, тән көче дә. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям калган хадисләрдә зикр ителә иде, нәрсә дип? Ягъни балаларыгызны өйрәтегез. Уктан атарга, атта йөрергә, суда yüzә белергә дип. Һәм мисал өчен Ибн Умардан риваят кылган хадистә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабаларны җыеп ат чабышны оештырган иде. Өйрәтелгән атлар белән һәм өйрәтелмәгән атлар белән. Кем тизрәк барып кайта. Һәм Ибн Умар әйтә, үзе дә шунда катнашты дип. Һәм Ата ибн Раббах риваят кыла. Бер юлы Җабир ибн Абдулла һәм Җабир ибн Умайр, ике ансар сахабалары, уктан атып, бер төрле ни атыш оештыра, кем төгәдрәк тия дип. Шунда берсесе арып туктады. Һәм Ата ибн Раббах әйтте, ардыңмы ди? Шунлыкта мин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сүзләрен ишеттем ди. Һәм әйтә, бу дөньяда һәр эш Аллаһ Тәгалә зикр ителмәсә, ул бушка уздырылган вакыт. Буш, бер нинди файдасы юк. Илләмәгә 4 әйбердән тыш. Шул 4 әйбердә Аллаһ исеме зикр кылмаса да, аның файдасы бар диде. Нәрсә ул? Атырга өйрәнү, үзенең атын өйрәтү, ягъни атта йөрергә өйрәнү, хатының белән уйнау һәм йөзәргә өйрәнү диде. Ә шул 4 әйбер хәтта Аллаһтан зикр кылмаса да, аның файдасы бар диде. Не калган әйбердә, әйтик без мәҗлис оештырып, Аллаһтан зикр итмибез икән, бушка уздырылган вакыт. Кунакларны җыеп, шунда Аллаһ исемен зикр итеп, дин турында сөйләмәсәк, бушка уздырылган вакыт. Ягъни нәрсә дип әйтә? Ягъни без үзебезнең балаларыбызны өйрәтергә тиеш. Балаларыбыз көчле булырга тиеш. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям сахабалары да шулай әмер итәләр иде. Мисал өчен, Умар ибн Хаттаб Абу Убайда ибн Җаррахка хат язып әйтә, үзегезнең малайларыгызны йөзәргә өйрәтегез һәм уктан атарга өйрәтегез диде. Әмер итеп килә, яни без үзебезнең балаларыбызны өйрәтергә тиешбез. Рухи яктан да көчле булырга тиеш, физик яктан да көчле булырга тиеш. Һәм теге диндә мәчеткә йөрсә шул җитә, калган загыйф булса да, бу мөһим түгел дигән сүз дөрес түгел. Хәтта теге русчада бар, в здоровом теле здоровый дух дип. Яни ул көчле икән, ул авырлык вакытта да ул авырлыкны кичерергә, аның көчле булачак. Хәтта галимнәр әйтәләр, ни өчен шул көчле мусульман заиф мусульманга караганда хәерлерәк дип. Чөнки аның теге көче белән үзенә дә файдасы китерә, кардәшенә дә файда килә. Яни үзен дә саклый, кардәшен дә саклый. Шуңа анда ул яхшырак дип нителә, зикр ителә. Шуның өчен Аллаһ субханаһу ва тааля безгә бала бирде икән. Инде безгә әманәт итеп, без әти булдык икән, аңларга тиешбез, балаларыбызның хакларыбыз бар. Инде шул хакларны без тырышырга, үтәргә, җиренә җиткерергә, түләргә тиешбез, эшләргә тиешбез, чөнки кыямәт көнне бу әйбер турында без һичшиксез җавап бирәчәкбез. Инде Аллаһ субханаһу ва тааля балаларыбызга менә шул хакларыбызны үтәп бетергә көчен бирсә иде. Ва кулу каула хада ва астагфируллаһ ва атубу илейһи.